Kıyınların, şişmelerin, yılların, güllerin senin havalam en güzeli. Beni her şak tartıp dur ağılının kırları sağırım işan içik güzelme. Selam yolum sina dua busken Allah'ım varım alır bey sağındım sine Allah'ım. Bu kene kışkan jiliga aşkan yaratkan berev bula yaratışıp kavuşkanlar para kıştayma turitip yaşa ömürler uzak vakışlar parlap dayana sunun dolu kınlarına şul kaşlarday par bulalsan menge doğru yar bulalsan şahminem yollarıma şarlıklardan isirganda Jıllık hisler geçirganda Uylarımdan uyanaman Min baxıtlı bugün baxıtlı Işan kileşegime Baxıt güreşegime Yıldızlar kışağına Jilda ışan Işan kileşegime Baxıt güreşegime Yıldızlar kışağına Jilda ışan Soğumağımda oy nurları Şıklarda gümüş mumlar Senin yanğalı bara Mыңарға толы yıllar Көңілімді hisler bir Егер atlayıp özüm Жырлап берерміндір deyip Сиңа deyip şaşak özlüm Сүйіп кеткен көзлеріңді көрем деп келем әлі Hislerimді мұңға түрдім жыр етіп билем әлі Сүйіп кеткен көзлеріңді көрем деп келем әлі Hislerimді мұңға түрдім жыр етіп билем әлі Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез студияда кунак бар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге тапшыруыбызны менә шушындый бик матур җырларыбыз белән башлап җибәрдек. Һәм әлбәттә, инде сез видеоны карагач ук бүгенге тапшыруыбызның кунагы кем икәнен аңлап алгансыздыр. Бүген бездә кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Исәнмесез, Ришат? Исәнмесез, хәерле сәгатьтә. Сезне студиябызда күрүебезгә без бик шат. Бик зур рәхмәт бүген кунакка килүегезгә. Беләсезме, Ришат, теләсәм дә, теләмәсәм дә, мин бүгенге тапшыруыбызны хәзерге вакытта һәр кемнең дә телендә булган шул бер коронавирус дигән зәхмәт, менә шул вирус турындагы темадан башлап җибәрәм. Кемдер куркуга калды, кемдер борчылды, кемдер депрессияга бирелде, әйме? Артистлар арасында да төрле уйда, төрле фикердә булган кешеләр булды. Ә менә сезнең кәефкә ничек тәэсир итте бу вирус? Мен әлеге вакытта коронавирусның теге булганын сиздем дия алмыйм. Чөнки өйдән чыкмадык, студияда эшләдек. Инде мондый эпидемия булган очракта да, булмаган очракта да ошол студияда булар идек, эшләр идек дигәнне әйтәсем килә инде. Һәм инде монда алай берсә бердән булсак, бердән теге шушы үтәүләрне үтәсәк, эшләсәк, шул перчаткаларга, маскага килегәйме. Әлбәттә, ширинде тизрәк узар, шуңа күрә моның өчен бик борчылырга кирәкмидер дә, сак булырга кирәк, һәм бердән булырга кирәк. Сезнең планнарга бик зур үзгәрешләр кертеме? Планлаштырган концертлар шактый идеме һәм күчерергә туры килдеме? Күп концертларыбыз иде безнең, иченнән дә үтә алмады. Кызганычка каршы бик зур концертларыбыз Казан шәһәрендә дә отменяться иттеләр бит инде, күчерелделәр. Нәрсә эшлисең инде, бары тик сәламәтлек үзебезгә кирәк, шуңа күрә инде
концертларыбызны без күчердек октябрь айына күбесен инде. Ну шулай да бу ел азагы булгач, минем өчен сезон азагы иде инде, шунда бер ай вакыт без бер ай концертларыбызны куя алмый калдык. Кимдир менә бу 2 айлап узган үз изоляция вакытында тазарды, кимдир бөлгөнлүккә төште бит, кимдир киресенчә үзенең бизнесын башлап җибәрде, кимдир үзендә яңа һөнәр барлыгын сизде. Сез ничек уздырасыз вакытны? Ну, минем өчен шулай ук режим, бик каты режим тотырга тырышам. Гастрольдә ул бик авыр режим тоту. Идә инде киресенчә рәхәт, көндә тик тренажерный зал, шуның белән шөгыльләнәм. Анасын инде 10 чакрым, 10 километр мин йөгереп киләм, һәм инде ашау ягында бик нык режимда тотырга тырышам. Һәм инде идә иртәннән кичкә кадәр яздыру өстендә эшлибез, җырлар өстендә эшлибез, һәм минем өчен теге пока эш тукталмады дисәм дә була инде, шуңа күрә шундый режимда яшәп ятам. Алай булгач, менә бу коронавирустан әйдәгез инде сезнең төп юнәлешкә, иҗатка күчик, менә җырлар язабыз дисез бит. Җырлар гомумән сайлап алу процессы. Сез үзегезгә тәкъдим иткәнне яратасызмы, әллә киресенчә үзегез эзләп тапканнымы? Ну, күп очракта тәкъдим иткән җырларны тыңларлык түгел инде, әлбәттә. Хәзерге, например, нитик елына элек бер 2 җыр тәкъдим итсәләр, шул 2 җырчынан да җырлар да матур җырлар иде. Хәзерге вакытта көненә җыр килә. Һәм инде хәтта күбрәк тә килә. Һәрбер тәкъдим иткән җырны җырлый башласаң, ул ни сүзе, ни мәгънәсе. Шүпләп, вагыйләктәр үткәреп, инде җырларны сайлаша мин әнием, минем туганнарым, һәм инде үзем дә, һәм дусларым бер-ике кешедән киңәшләшәм инде. Сүзләр сайлаганда минем өчен авыр. Көйгә килгәндә ярый, үзем сайлый алам, менә сүзләргә килгәндә ярдәмчеләр кирәк. Сез бит инде әниегезне әйтеп үттегез, менә әниегез сезнең иҗатыгызда үзенә аерым бер урын алып тора бит. Сез инде аның җырларын моңа кадәр дә җырладыгыз, менә әле үзегезнең тамашачыларыгызга тәкъдим иттегез соңгы вакытта тагын авылым дигән җырны. Менә әни белән эшләү ничек бара? Әниегезгә бу очракта заказ дигән сүзне кулланыйк инде, әйме? Әнигә заказ бирәсезме? Әллә инде әнинең илһамы килгәндә ул язган җырны әни бу миңа ошый дип сайлап аласыз? Менә бу процесс ничегрәк бара? Әтинең туган көне булды, һәм туган көнгә кайтып киттек. Коронавирус вакытында кайтмыйча булдыра алмадык. Кайттык һәм туган көн узгач, 1-2 көн ял иттем. Шул ял көннәрендә әнине инде уговорить иттем. Әни әйдә җыр язык инде. Һәм менә бер көндә утырып, бер көндә түгел, хәтта бер сәгать ичендә шул "Эй улым" дигән җырны язып бирде әни. Һәм инде мин Казанга кузгалдым. Казанда инде мин аранжировкалар эшләп, һәм бер атна ичендә бу җыр әзер иде. Әни өчен нәкъ менә авыл темасы. Чөнки авылга кайтып барганда менә һәрберебездә шулай шәһәрдән авылга кайтабыз, һәм аның шу кыймасы да нигендәге дәрәҗәдә алмасын авылаймы, барыбер кадерле һәм бөтен балачагым шунда үскән. Һәрбер теге җилдә шаулап искән менә бу агачлар да ничектер сине сагынып көтәләр кебек. Һәрбер менә бөтен урамы белән сагынып, үзең сагынгангадыр инде ул бәлки шулайдыр. Һәм син менә шушы авылның бер баласы дип үзеңне хис итәсең. Һәм менә күп тапкыр әнигә шуны сөйләгәнем бар, бәлки шуның өчендәдер, әни менә шушы җырны инде миңа иҗат итеп бирде. Һәм инде авыл темасы миңа калса мәңге сүрелмәс бер актуаль темадыр. Минем уйлавымча, әле ул менә хәзерге заманда менә шул кабат инде коронавируска әйләнеп кайтсак әйме, ничектер халык тагын да күбрәк авылга тартыла башлады. Ничектер ул авылда үзен иркенрәк туя башлады бит. Авылның да кадере арта кебек тоела менә мин үземә дә. Менә бу урында әле бит бу җыр сәхнәгә чыкмады бит. Бәлки Ришат, сез бер генә куплет булса да бу җырны безнең тамашачыларыбызга җырлап күрсәтерсезме бу акапелла буларак? Әйләнәм дә кайтам сиңа туган якларым, бергә кайта ялан аяк балачакларым. Мине сагынып исә кебек җылы җилләрең,
Tәрізлерден күтә көбеген кәй күзләре. Эй авылым, минем туган авылым, синдә генә басалам хисләремнең давылын. Эй авылым, минем туган авылым, синдә генә басалам хисләремнең давылын. Рахмат бик зур. Менә әни күзләре дигәч, Ришат шуны сорада бирәс килә әле. Сез әни улымы, әти улымы? İkisindeki de diyesim kile çünkü indi böyle şakta hani klubda bir kup işledi bitinde yani her bir bayram sayın klubda әтти indi kolxozda işlegeç qaytып kirmediler günü tünü işte buldular bitinde şuna göre ne kadardır biz özümüz degen müstakillikte üsttük bütün dünya bizim kolda degende mallar әттинең de güçlü durgun sizdik әнинең de bütün kengәшләрен менә бүгенгә кадәр кадерләп истә тотабыз шуңа күрә анда аерып кемне генә әйтеп булмый. Шулай да менә иң күп киңәш бирүче кем булды? Күбрәк әнидер инде, чөнки әти безнең эштә көне төнә, чөнки шундыр басу белән эш башланса, әти таң урашып китәдер, 6-дан төнге 12-дә 1-дә кайтып керәдер, кап-кара булып җиргә батып дигәндәй. Hem şu günün sonunda bizim de әни белән яй бакча эшен эшлибез. Шуңа күрә күп киңәшләрне безгә ошанда әни бирде. Балкайм ялкау булып яшәп була, әмма менә ишеп исерек булып дөнья көтеп булмый аны һәм менә шунында бәләк чактан ук менә шу сүзләр сеңдереп үсләр һәм бүгенгә кадәр әти-әнигә бик рәхмәт әйтәм. Olmadım sizge tin sözlerini maktap filar üçün sizli damlar üçün özü bezzetiyeni bulu bik mühimdir sizin yüreklerini bizge onlar üçün ettiyeniyem siz sussan da danışı sular üçün avam kebeksiz dinsiz kıyaş kadar bir para kış kadar min kadirli kişilerimsiz Düşüğünde yurgan, yığılganda köşek Ağrığında dağlar, sizin cıvıklar Aytıp fatihalar alıp gitsem sizden Maksat gayrışem görünüp ona yollar Ettiyeniyem siz sussan da tanışıp Sular için avar bebeksiz Dinsiz kıyaş kadar bir para kış kadar Kadirli kişilerimsiz Дөресен әйткәндә мин еш кына күзәткәнем дә бар һәм үземә шундый сорауны да биргәнем бар. Ни өчен Ришат үзен кешеләрдән, шулай ук журналистлардан саклый икән дип. Һәм ничек ул үзен менә шулай ничектер кайвакыт гайбәтләрдән дә, кайвакыт имеш-мимешләрдән дә саклап кала икән дип. Менә бу сыйфат каян килгән сезгә? Әле каян килмәгән инде ул сыйфат журналистларның монда никадәрдер үзләренең дә гаебе бардыр дип уйлыйм. Чөнки Мен инде гади бер авыл баласы килгән, шәһәргә килгән бер гади авыл баласы дип әйтәсең килә һәм шул очракта журналистлар белән танышырга күп туры килде. Беренче вакытлардан бирле инде журналистлар белән сөйләшәбез. Беренчедән күп очракта журналистларның теге никадәрдер бер популярлыгын арттырыр өчен үзләренә сәдер теге әңгәмәдән үзләре үзенә нәтиҗә ясап нәрсәнедер тартып чыгарып әйбит. Сүзләрне кискәләп, әйтик, җөмләне мондый калдырып һәм теге тамашачы саны арттырыр өчен, укысыннар өчен җөмләне үзенчә ясап сенсация ясарга тырышалар әйбит. Менә шул миңа һич тә ошамады һәм журналистларга карата бар әлбәттә арасында әйбәт журналистлар да бар. Бөтенләй теге җырчыларда кебек бөтен профессиядә күп
тузга язмаган әңгәмә язып, анда булар булмаса бер темасын куптарып, хәзерге заманда журналистлар бик күп. Күп очракта менә шуңа күрә дә мин әйтәсем килә, бик ачылып бармыйм инде хәзер журналистларга да ышанып бармыйсың. Менә соңгы бер интервьюда мин әйтәм, тапшыруның шигырь алдында миңа җибәрегез башта. Мин карап чыгам, бәлки минем дә хата бардыр, әйтергә кирәкмәгән сүзләр дә бардыр әйме. Яра, менә җибәрәбез, һәм инде җибәргәнче мин күрәм, бу журнал уже чыккан инде. Һәм интервью белән чыккан. Һәм аны миңа соңнан җибәреп, аны бернинди файдасы юк. Менә шуңа күрә мин күп очракта инде журналистлар белән, гомумән артист белән журналистларны дус дип әйтә алмыйм. Сәбәбе шунда. Әлбәт, ул гына түгел, менә Instagram белән бәйле булган сорауларны сезгә биргәннәре бардыр инде. Ләкин безнең артистлар арасында хәзер үзенә тамашачыны Instagram аша тартучылар да шактый бит инде. Һәм без беләбез хәзер аларны ничектер мисал итеп китерәсе килми. Кем ничек булдыра, шулай итеп үзенең популярлыгын арттыра. Сезнең Instagramда ничектер матур котлаулар, матур видеолар, менә бу сезгә популярлык кирәкмиме, әллә сезгә булган популярлык җитәме? Никадәрдер бу тәрбиядер дип уйлыйм, чөнки менә ул Instagramда җүнлелекне күрсәтеп булмый, халык аны күрергә теләми. Киресенчә, менә берәр килешмәгән әйбер булса дип әйтик, хайп дип әйтик инде. Бернинди шундый күренеш булса, тамашачылар анда бернинди көч тә таләп итми, шул ук вакытта популярный да буласың, һәм инде монда теге тыйнаклыгыңны, дип әйтик, уятсызлыгыңны читкә куеп, Instagramда берәр кызык кына видео төшерсәң, инде бу очракта синең популярлыгың арта. Әмма ләкин без авылда үскән балалар, һәм инде белек чаклан теге ниндидер күршең нәрсә әйтер, авылдашларың нәрсә дип әйтер, менә шуңа күрә ничектер үзеңне тыеп яшибез. Һәм без үскәндә шундый бер яшьләр арасында шундый сүзләр бар, лохануться дигән әйме. Менә шулай итеп видео төшерсәң, һәм шул видеоны тамашачыларга нитә якынрак кабул итә, обсуждать итәргә. Ни кызганыч, андыйны күбрәк яраталар шул. Менә әйтегез әле, ул бит инде иҗат кешесенә, ул яшерен батыр түгел, иҗат кешесе кайчанда булса, барыбер үзенең популярлыгын югалта дип әйтсәм, дөрес булмас мөгаен. Аның популярлыгы кими. Ул яшь бару белән дә билгеле, ничектер тамашачы үзгәрү белән дә билгеле, сәхнәгә яңа тавышлар, яңа җырчылар килү белән дә үзгәрергә мөмкин, әйме? Сез популярлыкны югалтудан куркасызмы? Авылдан киткәнемне хәтерлим. Һәм авылга кире әйләнеп кайтырга курыкмыйм. Хәтта мин шатланам гына. Һәм икенче яклап әйтәсем килә, мин үземә инде мендәрендә әзерлим, ансында уйлыйм. Киләчәктә мин үземне һаман да теге бүгенге көндәге менә үземнең яраткан артистларыма карыйм да, инде 55 яшьтә, 60-тан өстә пенсионер җырчыларыбыз да бар бит инде. Менә бер сүз әйтәсем килми, әмма ләкин ул яшьтә инде мин үземнең оныкларым белән үземнең никадәрдер бер бу дөньяда гел эшләп кенә яшисе килми. Тормыш ләззәтен дә тоясы киләме? Бу артист тормышы, шигән тормышы да минем өчен теге гомер буе булай булмас. Ул яшьлек белән генә сизелми, теге яшь чакта гына сизелми. Үсә бара торгач инде менә минем төп хыялым, ала берсә инде теге популярлык кимүдән түгел, әмма ләкин үземнең дә никадәр тынычлык яратам. Инде спорт белән шөгыльләнеп, балаларга тәрбия бирү. Менә ул шулай бер хыял, ул шулай бер ниндидер дәрәҗә, шул кызык. Популярлык миңа калса, кем аның артыннан җигерә, ул аны куып җитә алмый инде. Кем аның артыннан җигерми, популярлык үз артыннан җигерә. Аны да онытмаска кирәк. Ришат Төхфәтуллин әгәр дә җырчы булмаган булса, нинди һөнәрне сайлаган булыр? Спорт сайлар, мин волейболны бик яратам. Ришат, менә сезнең бик матур бер җырыгыз бар, әйме? Өметтең өзелгән чакта аккан суларга кара дигән. Агымсу. Агымсуларга кара. Менә өметтегез өзелгәндә, кайфыгыз бик төшкәндә, ниндидер менә шундый депрессия хәлендә ниндидер бер хәл булганда, сез үзегезне ничек тартып чыгарасыз? Менә ул халыктан торадыр инде. Без
спорт белән шөгыльләнгәч, белек чактан ук безне әйтик, анда профессионал тренерлар булмады беркайчан да. Без үзебез ракеткалар алып, теннис уйнап, счет әйтик, киресенчә булганда, син отылып барганда, үзеңнең башыңда никадәrdер уйлап бирешмәсәң, киресенчә җиңгән чаклар бик күп булды. Менә спорт кешене никадәrdер тәрбияли. Ныгыта. Без менә авыл балалары профессионаллар арасында теге районда беренче урын алып кайткан чаклар бар иде. Менә шунда өйрәнәсең бирешмәскә. Һәм инде әлбәттә тормышта менә төрле хәлләр була. Сине һәрбер проблема ул ниндидер шундый вакыт бары тик бирешмәскә генә кирәк. Барыбер аның чыгу юлы бар. Ничек бирешмәскә? Менә сез үзегез бирешмәс өчен нәрсә эшлисез андый вакытта? Минем тормышта да күп андый чаклар булды. Һәр вакыт менә нәрсә эшләргә микән? Монда бөтенләй теге чыгу юлы юк кебек тоела. Әмма дә ләкин эзләп бер урында таптанып торсаң, аның ни килеп чыга. Нинди генә кеше булмасын, бары тик бирешмәскә кирәк. Аның минем җырларын тартып алдылар. Әйтик, бер ничә 2 альбом җырларым бар иде инде, 30-га якын җыр, һәм тамашачылар бары тик шул җыр белән генә мине беләләр. Һәм ул җырларны җырладан тыйдылар. Һәм бу чиракта нишләргә? Менә башка җырчыларны белмим, башка кеше булса, бәлки туктап та калган булар инде. Әмма ләкин бирешмәдем. Бәләкинә вак кына шунда адымнар ясап, төннәрен йокламыйча, тегендә эшләп, монда эшләп, тик җырлар ясатып, көне-төне эшләп, шулай аккышлар мәхәббәте дигән җыр туды. Менә шушы вакытта. Шул ук агым суы дигән җыр шул вакытта туды. Мәхәббәтем дигән җыр, әни иҗат иткән җырлар туды бит инде. Менә барысы да бер чорда. Абыема бик күп җырлар тамашачы күңеленә кергән җырларыбыз менә нәкъ шушы вакытта туды, шушы авыр минутларда. Әмма дә ләкин бирешкән булсам, җырларым калмады инде костюмнарым калмады, берәр дә калмады. Нәрсә эшләрмен, тик яткан булсам, бәлки шәм тә шулай булган булар, бирешмәскә кирәк бары тик. Агым су бары юлын табар. Көңелең китек булса да тирән яра, кирпегең түбән кадама, аккан суларга кара, өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюлын таба, өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюлын таба. Titrelip algan şağı, ders silkinip algan şağı, utlara salgan şağı, ümitlerin üzülgende, akkan sularga kara, nikadar ağır bulsa da, ağım suyun taba. Sularga kara, nikadar ağır bulsa da, ağım suyulun taba. Ришат, менә аккышлар мәхәббәте дигән җырга да әйләнеп кайтыйк әле. Сез үзегезнең Instagram битегездә шуның буенча конкурс шикелле, челлендж шикелле нәрсә оештырып алдыгыз бит. Менә минем нәтиҗәсен беләсем килә. Анда шул кадәр матур җырлаучылар, анда шул кадәр кызык чыгышлар булды, әйме? Кемнәрне сайлап алдыгыз? Һәм гомумән менә бу конкурста катнашкан тамашачылар, яшьләр анда бит, төрле төбәкләрдән бар. Аларны бит инде сез вәгъдә иттегез концертларыгызда җырлатырга да. Шулай да үзегез өчен ниндидер менә ачыш ясадыгызмы сез? Әйе, безнең bu artistlar arasında şundan da bana aytуымча инде бер үзенең артыннан кемнедер ярту дигән максат иде. Как бы бер җырчы арабызда табып, аның өстендә эшләп, аның белән гастрольгә чыгып китү дигән максат бар иде.
Бүгінгі күнден инде аны хәзер башка коллегаларым да электрип алдылар шул идеяны. Алар да шул каверлар ясый башладылар дип әйтик җырларга. Но менә бу җырны эшләгәндә, бу каверны эшләгәндә, бу җырны башкаручылар азраклардыр дигәнем, чөнки башкару манерасы бик авыр аның. Ул җырның шулай да 100дән артык кеше булды катнашучы. Һәм инде Тавышлар бик матур. Тавышлар бик матур һәм чыннан да талантлы яшьләребез бар икәне ачыкланды инде. Һәм арасында Лилия Шакирова дигән бер кызыбыз безнең җиңде, чөнки анда минем генә фикерем түгел, тамашачыларның SMS юллаулары буенча, гомумән комментарийлар буенча да, лайклар буенча да билгеләдек. Бик достойный көчле җырчылар булды. Чыннан да безнең һәрбер 10 кешене билгеләдек без җиңүчеләр итеп инде, һәм 10 кеше арасында там бер менә Лилия Шакирова ул җиңүче булып чыкты. Ул инде 10 мең ләтә акча белән бүләкләнде һәм инде минем концертларымда катнашу. Киләчәктә без аның белән әлбәттә эшләр идек, әмма ләкин аның кияүдә һәм баласы бар, шуңа күрә андый мөмкинчелекләр юк. Ләкин менә шулай чыгыш ясауда ул инде үзе зур бер бәхет. Без хәзер менә бу минутларда шушы җырларның чыгышларын кайберләрен тамашачыларыбызга тәкъдим итик, аннары соң дәвам итәрбез. Minim yollarıma Bakışlar parlap dayana Sunun dolu kınlarına Şu kuşlarday par bulalsam Menge doğru yar bulalsam Şık minim Şıkminem yollarıma Su esler kavri kavray Barak kış yüzgenizde Yazmış akışlar bəxetin Şu kışlarının məhəbbətin Yurasın idi bizge Yurasını kebezga Siz bit инде бик күп йөрисез. Сез гастрольләрдә һәрвакыт инде Россия төбәкләрендә дә йөрисез. Әйтик, менә шушы безнең Татарстан эчендәге, шул Башкортстанда, шушы күрше республикаларда һәм Ирак, Төмән, Сибир якларындагы тамашачы, сез алардагы аерманы сизәсезме, әллә сезгә бөтен җирдә дә тамашачыдан бер үк төрле энергетика киләме? Аерма нәрсәдә гәрдә сизсәгез? Аерыла әлбәттә. Төрле тамашачы төрлечә. Төмәндә чыннан да ниндидер анда безнең халык күченеп киткән халык бит инде анда эшләр күбесе безнең милләттәшләребез. Инде ничә концерт белән килсәк тә гел тулы заллар белән каршылар, җылы теләкләре белән озатып калалар. Менә алар шул кадәр менә теге актив дип әйтәсем килә, бөтен татар концерты булса алар менә ашкынып торалар инде. Шуңа күрә әлбәттә аерылалар һәрбер җирдә. Әмма безнең әйтик үзәктә, Казанда, Татарстанда дип әйтик инде. Үзәктә алар инде җырга сусаган дип әйтеп булмый, чөнки көндә концерт, көндә артистлар килә. Сайлау мөмкинлеге бик зур. Әйе, менә шуның белән аерылалар бәлки. Менә
шул ук чит төбәкләргә барганнан соң сез үзегез өчен ниндидер менә күңелгә сеңә торган, шул ук вакытта кара әле монда булай икән, бу дигән уй фикерләр тудыра торган нәрсәләр күрәсезме? Әйе, әлбәттә күренә. Күп җирдә инде әйтик, асфальт юк, җимерек йортлар, анда биялмаган кыймалар дип әйтегән. Кайбер җирдә киресенчә бик матур, Татарстанга кагылмый инде бу сүзләр. Бик менә төзек, ул яклап Татарстан беренче урында дип әйтик. Нинди генә шәһәренә килеп кермә. Әмма дә ләкин ничек дип әйтим, теге аның шәһәренә карап нитмибез, халкына карыйбыз. Менә Канскына караганда кайбер шәһәрләр бөтенләй бикле шәһәрләр була бит инде. Анда теге пропуск белән генә керәсең военный шәһәрләргә. Мәсәлән, әйтик, минем өчен шулай ук бик теге кызык иде беренче тапкыр анда барганда. Һәм анда да менә шундый халык, шундый кешеләр яши, шундый ук безнең милләттәшләребез. Ришат, менә безнең тапшыруыбызны, бу бит инде безнең Бөтен дөнья татар конгрессы сайтына куела торган тапшыру һәм безне көннең, төннең теләсә кайсы вакытында теләгән һәрбер татар кирип карый ала. Аларның хәзергә сезнең белән очрашу, күрешү, сезнең концертка килү мөмкинлеге юк. Менә камера әйме, сез шул камерага карап үзегезнең күңелегездә булган теләкләрегезне милләттәшләребезгә әйтә аласыз. Без бердән халык, бердән булсак кына без үзебезнең телебезне, милләтебезне югалтмыйбыз. Элек-электән Илһам абый әйтмәшләй, татар телен саклап калган ике әйбер, берсе дин һәм сәнгать, җыр сәнгать. Шуңа күрә бердән булыйк, матур яшик, дус булып яшик, кайда гына булсак та үзебезнең телебезгә, милләтебезгә битараф булмыйча яшәргә насыйп булсын. Мин инде сезне бик нык барыгызны да яратам, хөрмәт итәм. Җыр моңнан аерылмыйча, бергәләп, матур итеп иҗат итеп яшәргә насыйп булсын. Барыгызга зур рәхмәт. Ришат, менә бу теләкләр кабул булсын иде, һәм әлбәттә киләчәктә һичшиксез сезнең гастрольләрегез, шулай башка артистларның барлык сәнгать кешеләренең дә гастрольләре кабат башланып, менә шушы милләттәшләребезне, гомумән бөтен татар халкын сөендерә торган матур җырлар булсын иде, концертлар булсын иде. Без инде хәзер шуларга сусап яшибез бит. Инде менә тагын сезнең иҗатыгызга әйләнеп кайтсак, Ришат бит, менә бер вакыт сезнең Instagram битендә Мәхәббәтем дигән җыр астында мин дә үземә гомерлек ярны таба алсам иде дигән менә шундый күп нокталар куелган бер җөмлә бар иде. Бит. Тормыш иткән кеше буларак, инде теге яшь уртасына таба бара торган хатын-кыз буларак, мин сезне чын күңелдән аңлыйм. Сезгә, сезнең иҗатыгызны да аңлый торган, шул вакытта кайгыртучан да булган. Гомумән, мин сезгә ниндирәк хатын-кыз кирәк икәнен аңлыйм. Шулай да сорау бирәсем килә. Менә Ришат Төхвәтуллин белән янәшә баручы хатын-кыз, аның хатыны, ул иң беренче чиратта, иң төп сыйфаты аның нинди булырга тиеш? Сабырдыр, сабырлыктыр бәлки. Чөнки сабыр булмасаң, түзмәсәң, тормышта барса да ни булмас инде, җайлы, майлы гына. Менә шул очракта гына күп нәрсәне җиңәргә буладыр дип уйлыйм. Бергәләп барсаң, бер юнәлештә уйлаган кеше булса. Менә шул очракта, иң беренче очракта сабырлык. Ришат, сез иң катлаулы, иң авыр сыйфатны сайлагансыз. Бик таләпчән егет икәнсез. Һәм әлбәттә күп нокталар, һаман да күп нокталар белән каламы? Юк, Аллаһка шөкер, минем барсы да җайланган, все нормально ул яклап. Инде бары тик Ходай насыйп итсә, гаиләне кырып җибәрә кирәк. Инде яшь тә җитте, вакытта бара, балаларын да күрәсе килә. Без сезгә менә шушы теләкләрегезнең кабул булуын теләп, уңышлар теләп калабыз. Һәм әлбәттә сезнең менә шушы мәхәббәтем дигән җырны тамашачылар белән бергәләшеп тыңлыйбыз. Sen tatlı düşümdesin, hıyalga uğrulgan süyügülümdesin. Yıldızdan közlerim, jirden de izledim. Jil yağmurlar yuvan, tabalmayım ezlerim. Mehabetim, kaydasın sen, kaydasın sen. Mehabetim,
Мәхәббәтем кайдасың син? Толкына йөрәгем, син минем теләгем, күзләремне йомсам, сине күрәм güzelim, таптым да югалттым, бәхетем ачкычым, синсез миннән алмам гомерем баскычым. Мәхәббәтем кайдасың син, кайдасың син? Мәхәббәтем, мәхәббәтем кайдасың син? Мәхәббәтем кайдасың син, кайдасың син? Мәхәббәтем, мәхәббәтем кайдасың син? Ришат, менә шушы үмитләр, менә шушы матур теләкләр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бу әле сезнең белән соңгы очрашуыбыз булмасын иде. Уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, рәхмәт. Саулык теләп калабыз. Һәм һәр вакытта да менә шундый моңлы тавышыгызны саклап, һәм әлбәттә менә шушы гадилегегезне, тыйнаклыгыгызны саклап, халкыбызга хезмәт итсәгез иде дигән теләктә мин тапшыруыбызны тәмамлыйм. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхфәтуллин иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинов алып барды. Барыгызга да зур уңышлар теләп калабыз. Матур җырларыбызны тыңлап, матур гомер итик, бергә булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.